Мен енді башта көрсетейін бұларны. Соңыдан сөйлермін енді. Бәлки бұларын туған күн, әлі бір туймы бұлар. Туйдыр бәлки, әйе, әне. Енді туйдыр әлі, туй. Каманан тігі яғына барып yol tezkireler var. Mine bugün geldim men yol boyuna metam hazır indi tege balıkçılar, yani balıkçılar alay etmezse mine yol etuşiler alar işeler oturup hazır indi meni sugalar indi men alar bilen aytışıp ketem. Mine men boşqa ketken işim dep endi tuştan soň keldim. Keldim de ipligine falan men jurnalist surdi dedim. Kişen metam 1,5 saat jiştirdim uşunda deme aytam. Hatta barmaqtana qonap yaman etdim aytam. Mine hazır metam sizga yaxshi yol etigiz dedim boshda men aytam. Esanmisiz? Xayrli kun. Yaxshi yol etasiz. Balıkçıga Muşlu balık tutu dedim endi. Şunasını Allah rahmat deme aytam. Şulay men aytdim. O'tinish bor bek sizga. Ortig'izdan jiyishtirg'iz. Yari deb ko'bisi. Shunasini aytam, mena qarmoqda tashlaysiz. Birsi anqa qiza boshladi endi. Şimdi oyoq ostida qara. Men aytam, kichkina voqqina qarmoqni eshigida bu problem yurmaylar men aytam. Narsa shunasi. Ko'bisi endi burilib ketib boramiz. Yig'ishtirganlar, aytganlar, tartib saqlar, men aytam, yari urishatmisiz, menaymi bor ekan bizda. Shunasini tugunda ko'lda yuzib yuring. Bir qolay desam, bir toqdan indidir. Ish pishmoqli otib tashladim andan. Shunasini endi bu narsa deb, narsa temirmi, narsami deb desam, kichkina bir shisha otilgan, nechik Xudoy saqlagan oyoq kesilmadi shunda. Shuni da otib tashladim aytam. Alla men aytam bir yetakchilarga borib, KAMAZmi, qoydami, предприятиялардан ақша сұрап, міне мұнда спонсор бір тауып шулай шиз тартып көлні шундай бір іш құптарып қарағамыз нешік. Башларға да жеңіл, орыс айтса айтады имеш. Неде хороший начало, половина дела. Жоқ, ол башларсың да бек ташларға көңілсіз енді міне шуны баштан қарарға керек. Қолдан келер ме екен шулай нәрселер. Міне меніңше бұл түгін кәмілемелер. Біздің байрақны ілмейлер міне Татарстан байрағын. Ашуын келе қойсы уақытта. Әне тігінде бір тир бар тігінде. Анда мен айтам ол тігі политкорректні. Алса екі байрақны іліп қойған. Әлі кім олалар ол. Шол бір байрақны ілелер дейміз. Біздің Татарстанда дәулет. Урыс конституциясына, Россия конституциясына қарасынlar әне кіріп. Анда yazılған дәулет деп жазған оланда конституцияда. Бір сәне мұсылманша киінген анда қыз кіші. Бұлар меніңше хамырлар алды енді шында шерге. Әйе, уже шерге отыралар. Әтігі сәне мұсылманша киінген. Нәрсе ділер енді. Сәйір енді олмя. Mine hürmetli qarashılar, Irak'ta sizge bir binamı nerse gösterdim. Mene bu elevator tavu dip atala ol meşhunda Irak'ta tügünde elevator tavu dip. Çünkü anda birinci imperialistik soğuştan soň tügü Germaniyadan alıp kelgenler nelerine, plenniler şular, şu elevatorni tüzgenler. Anda Anardan başka elevatorni tüzgenler. Tağı da anda bir köprü var, bir üzügüne kalgan. Көрсәгез, men nişik kelip qaragan emeytem, nişik usta işlegenler. Men hünärçi, yani spesialist bolmasam da anı ihtibar ettim mine. Kızlar keldi tağımda. Yok, munda tügüle var. Tuyga tügül.
әти мәрхүм әйтәдер, сакалымнан куркалар дип. Шуңа теге миндә нәрсә әйтсен, виски агарган. Шуңа күрә өлкәнрәк булсаң, алар бәрбер кеше ничектер бераз хөрмәт белән кабул итә инде әйткән сүзне. Менә булар кара. Чукоткада мин карадым май айында, әле яңа тик әз генә елта башлаган, шунда диңгез буенда Төньяк Ледовит иделәрме шул океан шул инде буенда утыралар кешеләр кояшка елынып, берсе лесопедка куйганнар шул камерсын урап шәһәрне төшереп ята. Бездә ди халык ди бик шундый дружный ди, ничә кешене узып китте, берсе исәнләшмәде. Теге нидә анадырны төшергән. Анадыр шикелле. Одессада ушлай диңгездә абыйбыз Әхмәт Гәрәй бар, 37 елга шуның белән бардык диңгезгә, ул каралап утырды әйберләрне. Мин еракка йөзеп килдем, шунда килгәч шуны гына утырабыз. Имеш ни, әйтерсез кызык шул. Менә урыслашып беткән Пушкинны погасло древнее светило дип шуны декламирует утыра. Мен әйтәм, кара, менә урыслашып беттек инде. Алар рәхмәт әйтәме? Рәхмәт әйтсә яри, менә татар халкы үз телен онытып, безнең телдә әйтә. Менә мәсәлән, безнең телдә берәү шулай шигырьне укыса, без анага инде харан калырык. Алар исләрдә китми менә. Харан түгел инде, хайран. Кайсы сүзләрне онытып беттердем инде кулланмагач. Одессада ачуланып йөрдем инде, татарча сөйләшмәйсез. Бу вакытта җинди чакырды да, мин нидә душевойда булганда чакырды да, тизгәрәк телевизорга килде. Менеп карасам, анда Орел и Решка күрсәтә икән Казанны, Зәңгәр күлне, шунасын шул караган шалтыратканнардыр әле Одессадан. Бу Одессаның бер авылына якында гына, теге Одессадан өлкән абый, иң өлкәнебез шул Әхмәт Гәрәй абый дигән 37 шалтыратып, менә нинди матур җирләр бар икән ди Казан ягында. Мәйтәм, бар инде, сез мәйтәм, монда телне саткансыз, динне саткансыз дип кычкырдым инде. Шунасын барган ем, ул шәйгә чакырган мине, җиңги белән утыралар. Шунасын бу абыем тырыша татарча сөйләшергә. Ике сүзе татарча, берсе урысча, шунасын җиңгигә әйтә, син аңлыйсыңмы? Юк, ни, тырыша сүзләр җитми, һәм дип. Шунасын инде җиңгидән сорый, син аңлыйсыңмы ди, тегенәрдән. Да, через 2 слова на 3 понимаю дигән булган. Шулай инде телне оныталар инде алар. Бу менә мәрхүм булган шул абыем, шул авылда торган им. Ике кызны үстердем, әйтәм, нигә сөйләшмисез татарча? Орыштым, алар инде орышкач, ахырында кассета алып татарча җырларны куйган булганнар, инде туз беткән ул кассета. Шунасын инде кызлар нигә өйрәтмәгән? Кызлар әйтә, әти-әни без ди, алар сөйләшкәнне аңламасын дип, безне ди өйрәтмәделәр ди. Менә әйтәм, менә кызык инде. Инде абыем вафат булгач, бер вакытта шул менә ничә бер ел булгачмы, племянница миңа язып ята. Имеш, анда татарларны белмисезме, сез әниди ялгыз калды, менә хәзер эче пыша, инде күңелсезлек. Мин аптырам, элек татарларга йөрергә кирәк. Анда булгандар бер мизгел, хатта ул теге безнең бер монда бер абыем икенче тапкыр өйләнгән, шул яктан туганнары Одессада тора икән. Шунда бер егетләр булган, ул безнең племянница артыннан йөргән, йөршкәннәр. Ул ебегән ди, ул ди, подружка шикелле булды дип, ахырында теге Украин малайына кияүгә биргән кызын. Татарга бирмәгән, ул ебегән дип менә шулай әйтәсе килә. Менә ул кодаларының татар танышлары бар, туганнары. Авыр чакта бер зоккагач шуларга белән очрашып, күңелләшеп утырыр ул анда. Ничек менә хәзер күршеләр белән йөршмиләр, инде Украин кодалары белән бик хәзер инде тик йөршмидер, чөнки төрле милләт булса да шул аерылып тора инде бәрбер. Менә булар китмәделәр, кемнедер көтәләр. Бер елны урысча прибоймы дип көчле булды, шунда уйлаган, мәйтәм, спальник алып ушында йокласам, су буенда нич күңелле булыр, ул бит гомеренә искә кала кешенең. Артында полиция йөри. Стамбулда ничә тапкыр булдым, Украинада ничә тапкыр, Молдовада бер полиция яныма килеп, берсе сорау бирмәде. Мәскәүгә киләсең, шул ук килеп бәйләнә башлыйлар. Менә кайсы минем ватаным инде, шуны сорыйсым килә. Азербайҗанда да килеп сорау бирмиләр. Таджикстанда да булмады, Кыргызстанда да булмады. Ахырсы бар да минем ватаным тик